Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Температураны шәхси саклану чараларын тикшерәләр. Мэрия бинасында битлек режимы кертелде. 6000-нан артык дуңгызны юк иткәннәр. Татарстанда Африка чумасының 7 очрагы ачыкланган. Чиратсыз тикшеренү чалуларны диспансерлаштыру узарга чакыралар. Ковидка каршы чикләүләр кабат кайтырма. 18 августтан Ярчалы мэриясе бинасына керү юлы ябык. Тик бу бинага килүчеләр шәхси саклану чараларсыз булса гына. Толырак мәгълүмат хезмәттәшебез материалында. Шәхси саклану чарасы таләп ителүе турында игълан язылган. Шултыва телеканалының төшерү төркеме эшләгән арада битлексез бер генә кеше дә булмады. Башкарма комитет хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, пандемияның беренче көненнән бирле бинада авырулар дәрәҗәсе контрольдә тотыла. Хәзерге вакытта авыручылар юк диярлек. Ләкин с учетом того, что в республике все-таки и в городе поднимается количество заболевших, конечно, мы приняли решение для профилактики. Самое главное – это, наверное, профилактика. Поэтому мы приняли решение о введении, все-таки вернуть масочный режим именно в здание исполнительного комитета. Шулар битлек режимын кертү ковид чикләүләрен кире кайтаруга беренче адым дип саный, һәм моңа алар төрлечә карый. На самом деле я не вижу смысла в одноразовых масках, потому что зачастую люди надевают одну маску с утра и носят ее целый день, не меняют ее периодически, и поэтому тут стоит другой вопрос, приносит ли это вообще пользу какую-то, то есть может человек наоборот сделать себе хуже. Я считаю, что маски в какой-то мере спасут, но это не стопроцентная гарантия, и каждый человек в ответе за свое здоровье все-таки надо пить витамины и какие-то другие процедуры тоже проводить. Да я не вижу в этом смысла. Я в первые-то разы не видел. Мне кажется, я не заболею. Она все равно хоть какую-то часть заразы, но не пропускает. Это естественно. Как-то не на 100%, но она спасает, конечно. И этим пренебрегать нельзя, а других надо думать. Если ты идешь в маске, другой маске, то зараза меньше передается. Шолы түрәләреннән тыш аз гына алданрак битлекләрне Әлмәт хакимияте хезмәткәрләре дә киде. Гражданнарны кабул итү вакытында һәм киңәшмәләрдә алар шәхси саклану чараларыннан булырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда дуңгызларда Африка чумасының 7 очрагы ачыкланганым, кадәр мондый хәлнең республикада бер кайчан да булганым юк иде. Әлбәттә, науру кешеләр һәм башка хайваннар өчен куркыныч түгел, тик менә икътисадка зур зыян китереләчәк дип саный белгечләр. 6000-нан артык дуңгызны юк иткәннәр инде. Татарстан башлыгы Рөстәм Миңнеханов кайбер авыл җирлекләрендә карантин кертү турындагы карарга кул куйды. Бәхеткә, Тукай районы һәм Чаллы бу исемлектә юк. Шулай да бездә дуңгызлар асрау буенча республиканың иң эре предприятиеләренең берсе бар. Көн сайын дуңгызларның Африка чумасы чире булу яисә булмавын тикшерү өчен ит пробасы республика ветеринария лабораториясына җибәрелә. Барысы да чиста. Чаллыда нинди тикшерүләр уздырылуы турында хәбәрчебез сөйләячәк. Чаллыга һәм Тукай районына Африка дуңгыз чумасы килеп җитмәсә дә, бу бернинди дә нәтиҗәләрсез генә калмаган. Бу хакта сатучылар хәбәр итте. Аларның сүзләренә караганда, ит белән тәэмин итүчеләр бәяне 6%-ка күтәргән. Сатып алучылар өчен хаклар элеккеге дәрәҗәдә калган. Шул ук вакытта ихтыяҗ бераз кимәгән дә. Сатып алучылар сорыйлар инде, сездә дә юкмы андый африканский чума дип сорыйлар. Но без әйтәбез инде, бездә бит андай әйбер юк. Бүтән районнарда гына булмагач монда булырга тиеш түгел. Дуңгыз итеннән баш тартмаган сатып алучылар итнең сыйфатында шикләнмиләр. Берем, потому что, я думаю, наши ветеринарные службы работают и контролируют поставки сюда. Фарш надо, все равно раз в месяц беру, делаю. Да нет. Ну, здесь проверяют. Дуңгыз ите тикшерүнең берничә этабын уза, мәсәлән, пешерү пробасы. Шуңа күрә лабораториядә һәр вакыт ит бульонының тәмле исе килә. Тик аны әлбәттә беркем дә татып карамый, чөнки тикшерүләрнең максаты башка. Температура белән эшкәрткәндә чит исләр чыгарга тиеш түгел. Ит эшкәртелмәгәнме, антибиотиклар юкмы икәнлеге тикшерелә. По запаху бульона оцениваем мясо, а также оцениваем бульон. Сам смотрим прозрачность. Не должно быть никаких хлопьев. В данном случае мясо свежее.
Исеннән тыш итнең төсе дә зур әһәмияткә ия. Ветеринарлар махсус җайланмада авыру кузгатучы бактериялар, паразитларның личинкалары булу-булмауга дуңгыз итен тикшерәләр. Барлык тикшеренүләрдән соң гына товар чаллы кибетләре һәм базарлары киштәләренә керә. Менә бүгенге тикшерүдә дуңгызларда Африка чумасы геномы табылмавын күрсәтте. Барлык мәгълүматлар шунда ук Меркурий кушымтасына кертелә. Башка күрсәткечләр буенча да дуңгыз ите чиста икәнлеге ачыкланды. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолыдам сугыш ветераннары госпиталендә кызыклы тәҗрибә кертелгән, ул халык арасында диспансерлаштыруны популярлаштыруга юнәлдерелгән. Биредә айга бер тапкыр ял көнендә диспансерлаштыру үткәрелә. Ул чакта тор белгечләрне җәлеп итәләр. Күрсәткечләре булган очракта пациентлар табибларга язылмыйча гына эләгә ала. Бу атнада мәсәлән табиб флеболог кабул итәчәк. Тулырак хәбәрчебез материалында. Ел көнендә диспансерлаштыру сугыш ветераннары өчен госпиталь каршындагы шифаханәдә үткәрелә. Бу пациентларга уңайлы булсын, шулай ук медицина ярдәме үтемлерәк булсын өчен эшләнгән. Кайбер чаллылар эштә булуга сылтап медицина тикшерүеннән баш тарткан. Шулай итеп, ял көнендә диспансерлаштыруны оештыру идеясе туган. Bütün врачлар, это хирурглар, неврологлар, офтальмологлар, лордлар и башка врачлар, диагностическое отделение, УЗИ, ФГДС үткәрә торган врачлар белән бергә эшкә чыгабыз. Безнең пациентларга безнең диспансеризация үтәргә мөмкинлек җайлырак булсын өчен. Уңайлы ял көн булганга без аларны чакырабыз. Моннан тыш сугыш ветераннары госпитале каршындагы шифаханәдә гел хирург флеболог кабул итә. Ул мәҗбүри медицина иминияте белән кабул итүче бердән-бер белгеч. Диспансеризациядән соң йөрәк кан тамырлары системасы авырулары булган пациентлар аяк кан тамырларына УЗИ узарга мөмкин. Кабул итү бу шимбәдә 20 августта булачак. Примерно 30-40% населения страдает варикозной болезнью. Такими проявлениями, как сосудистые сеточки, звездочки, страдает около 75% женщин. Мен диспансеризация үтәйдем, менә аякларым авырта, һәр вакытта да шешенә, кичкә инде бик каты сызлый. Монда килгәчтен шуларны врачка әйттем дә, алар мине монда консультация врачка, флебологка җибәрделәр. Бик җайлы, сразу врач карады, результатларын әйтте. Пациентлар өчен бик җайлы. Ял көнендә диспансерлаштыруның бик уңайлы булуын башка күп пациентлар да сөйли. Аларның сүзләренә караганда тикшерүләрнең бөтен комплексын диярлек чиратсыз узарга мөмкин. Иртә стадияда ачыкланган чирне дәвалау да җиңелрәк. Диспансеризация ул бөтен бәлалардан чыгу юлы. Әгәр дә диспансеризация кеше үтеп үзенең исәнлеге нинди хәлдә икәнен белсә, аңа яңадан яшәй башларга мөмкинлек туачак. Эштә график 2 көн эшләп 2 көн ял итәм. Вакыт бар. Ял көннәрдә килдем, үттем диспансеризацияны 1 сәгать вакытта үтмәде. Үтеп беттем бөтенсендә. Кайбер пациентларны кирәк булганда диспансерлаштыруның 2нче этабына да җибәрергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән вакытлыча сау булашам, исән сау булыгыз, үзегезне саклагыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 августа. ТЦ «Грин», 1-й этаж. Питомник «Новый садовник», плодово-ягодные саженцы, декоративные культуры, рассада крупноплодной земляники. Окрестности деревни Азьмушкина.